Татар информ 1990 елдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Әллә теш, әллә өн. Алсу еш кына үзе бер тапкыр да күрмәгән урыннарны, татып карамаган тәмнәрне, ишетмәгән моңнарны сагына. Әллә нинди экзотика тарта аны. Күңеленең әллә кайсы бер кылы, шит-ят моңына көйле кебек. Кайчакларда уйламаганда, көтмәгәндә укыл соң шиккә җитеп тартыла да, күңелне рәхәт бер сагыш биләп ала. Бүген дә каяндыр адашып килеп кергән мандарин исе аның күңелен иләс-миләсләндереп куйды. Ул үрелеп бер мандарин ала да, иркен балконга чыга. Әкрен искән йомшак җилгә каршы басып мандарин әрчи. Әллә каян гына ниндидер бер ят моң ишетелә. Урамда ятагачлар үсә, кешеләр икенче бер телдә сөйләшә үтәләр. Барысы да ят, әмма рәхәт, экзотика. Былай да яшәп була.
Эльза бик кішкенеден тылсымшы болырға қияллана. Әнесі аңа ешқына, қиялыйым менен, сен бұлайда тылсымшы бетіңді. Көр, менен тұрмышымны нешік матурладың деп сүйе. Әнесінің бұл сөздерінен соң Эльзаның тылсымшы болу тіләгі нығығына бара. Октябрь, сиңа нәрсә булды? Меланхолия. Нәрсә булгансың аңа? Ул бер туктаусыз елый. Бер ноктага текәлеп, дәшми тора. Китәм ди. Календарьда бөтенләй китәргә булган. Мине барлык бер кем дә яратмый. Китсәм барысына да яхшырак булыр ди. Миңа салкын. Җылына. Синең җылы киемнәрең юкмыни соң? Оекларың? Кирәк булса мин сиңа бирәм. Үземдә дә бар баллы.
sorumluluk yüklendiğin elgine anlay başladı. Октябрьнің yazmışı onun kullarında iken bir. Kim aytgan seni birovdan yarat dedi. Meni kim yarata? Октябрьда men kofe içip kitap o'qib o'tirishga yaratam dedi u. Ondan so'ng o'zine qahva, menga mo'jilaga ham bitnik solib shay pishdi. Shunday ta'mli bo'la o shay, tilingni yutarliq. Biz жылы shallarimizni birganib, divanda o'tirgan kelish shu shayni ishamiz. Ani menga rasmli kitob biri, ya bo'lmasa o'zi qashqarib o'qiydi. Men tinmayman. Bunday ishlar bizda oktябрьdagina bo'ladi. Shunga da men seni bek yaratam. Şunlarmı? Həmin oktyabrda şey bu resimləgən zapaslarım başladı. Şuna da bizim sizlərlə sinir tutub olanlar. Təmli. Әйе, мен нәқ шулай эшлим. Şey bu yaşıkan zapaslarımızga şişiririz. Октябрьда ең сынды албалар үлгірі. Алар ең дәрлісі бұлар. Kendisi? Kızı balası? Kumersiz görünesin bu gay. Qo'sh men Kış kanı bulgan. bir narsa kesin. Nişidinde bir nerse işlise kilmi. Aşısı da, sulıysı da kilmi mi? Olay bo'ldi. Yarın kanalıysa menin de korkak gitkendim. Esin koya barasın. Sen koya barasın. Aynı şistartırga. Oyunun şistartması da var mı değil? Var. Kim de bulsa şistartırga deyişli dinde adam. İşliyse kendini bu tarafına olmayı. Yoruyma, mindesine yedim. Senin mi ben birleşirsin kendi. Barasın kilen mi? Yare, harap durursun. Yoruyma, mindesine yedim. Min şistartan eski yönetim. Esina bu işni kim koştu? Berken koşmadı, uzun işleyip kuşkanlı köpüp dursa.
Sen de özüne biraz şığın tap. Ay bir oldu ne? O neydi? Sen şu katlasın. Sen birer yıldız ol. Mesela şiirgen yıldız. Hayır şu yıldızlarla da uzak kurabi. Hayır. Dün ayaz bugün. Yıldızlar şekreyip tura. Romantikaga berilesi kile. Elimine koyşan şuşula yıldızlarga yakına yeridimi. Көрілсе, шүплеп те алырға була бит. Құлнығына сызасы. Парижда да Эйфель манарасының ең ұшында йылдызлар шушыла яқты янам екен. Yıldızlar kayda da birindi bu. Ağılda da, Parijda da. Bir мұғжиза болсын айтайық міне. Қаршыңа әкияттегі жүн келіп шықсын да, ең зор тілегіңні әйттесін еді меңа. Bir мезгілге гіне Парижға алып барып қайт дияр еді. Pardonnez-moi cette prise d'enfant, pardonnez-moi, dites-moi comme avant. Je t'aime trop, je ne peux pas vivre sans toi.
Шыңға ашмаған ең зур хыялым ул. Парижға барып Эйфель манарасын күрү. Хайыр, шыңға ашмаған хыялларым бик күп минем. Яраткан кешем белән гомер кичерергә насыйп булмады. Илчелектә тәрҗемәче булып та эшләмәдем. Төрле илләргә сәяхәткә дә йөргәнем юк. Шулай да мин бәхетле. Һәр хәлдә бәхетсез түгел. Кайчандыр барыбер бәхетле булам дигән антымны үтәдем. Карале. Шушы антны биргән көннән соң нәкъ 10 ел вакыт үткән дә киткән бит. Париж турында тәмам баш тарттым дип уйлаган идем бит. Менә бу йолдызлы төн барысын да үз урынына утыртты. Эйфель манарасыннан йолдызлар шушылай якты янам икән. Нишләп әле аны үз күзләрем белән барып карамаска? Мин барам. Мин һичшиксез барачакмын. Үпкәләсә үпкәләр Фәрит, мин барам. Париж турында авыз суын кырыта иде бит. Беренче мәхәббәтем. Руслан. Менә үз күзем белән барып күрермен дә, 10 ел буе газаплаган сорауга бәлки шунда җавап таба алырмын. Мин аны беренче очратканда ул күзгә чалынырдай бер җирдә булмаган гап-гади бер кыз иде. Андыйдыр кызларны сыратышкан дип йөртәләр гадәттә. Күзлекле, чәчләрен артка куяр кебек булган. Өстендә арбузы, кара итәк. Әллә нисез дә кәкре түгел аякларында тигез табанлы бар яклар. Очрашуга чакырды. Җиркәүгә.
берәү дә юк. Сиңа ошыймы? Син миңа экскурсия ясамакчысың. Мин сине кимәсен дип уйладым. Ничексең? Ничек? Да, тыныч. Барлык гыйбадәтханәләрдәге кебек. Алай эмес. Монда син Аллаһ белән үзе генә каласың. Күзгә күз. Ә мәчеттә Аллаһ синең йөрәгеңдә әсир үтсен. Нигә син шулай тирәнгә кереп уйлыйсың? Ни бар нәрсәнең төбенә төшәргә ярата? Ничек бар, шулай кабул итәргә кирәк. Гасырлар дәвамында калыплашкан хакыйкать бу. Алай кызык. Һә ничек кызык? Ага. Чиркәүдә газапка ишарә ителгән. Мин гаҗәпләндем. Монда газапка дучар булган Иисус кына. Иисус Аллаһның бер йөзе. Һәм ул кешеләрне шулкадәр ярата, хәтта мөмкинләр Аллаһның булакларын яратыр бәзән. Ә без кешеләр газапны җәза дип кабул итәбез. Вә хәтта газапка безгә ни өчендер бирелгәнбез. Нигә син мине аларның барысына сөйлисең? Шунда газап. Мәхәббәттән. Яратудан. Бу очрашудан инде күпме вакыт узды. Әмма Нәфисәнең сүзләре әле һаман да колагымда яңгырап тора. Газап яратуда. Газапның шыны Нәфисә мине ташлагач башланды. Аңа кадәр мин Адәм баласы шундый бәхетсез була алады дип һич тә башыма китерми иде. Ул көнне Каракүлдә ике вакыйга булды. Ул көнне карчык дөнья белән алыш-бирешен изде.
қалдым мен. Адашып ерген күнні қима башларында отырдым. Бик күп тәрәзәләрдән үй эшләренә бақты. Берсе бигрәк тә хәтергә тирән уелып қалды. 2 балалы гаилә яши анда. Әле тутый кышта асраган булалар. Кич иде. Әниләре аш бүлмәсендә кайнашты. Аннан улы улының дәресен хәзерләтте. Бала караватында күкрәк баласы да бар иде. Аның янында күбрәк әтисе кайнашты. Кулын алып тибрәтеп тә алды. Кич буе шулай мәш килделәр. Шаярышып та алдылар. Улы малай шуклана башласа, шелтәләделәр. Башта мин аларны нишләп барысы бер бүлмәдә җыелышып утыра икән дип аптыраган идем. Бакса, аларның башка барыр җире юк. Мин яшәгән болын хәтле зур йортта һәркемнең үз оясы бар. Әле алардан башка күпме бүлмә буш тора. Хуҗабикәмнең караваты хәтле бүлмәдә 4 кеше яшәп яталар бит булар. Нишләп бу кешеләрнең берәүләре кызан урынга да сыя, ә икенче берәүләре иркенлеккә чыдый алмый. Ләкин мондагы кызанлык никтер сизелми иде. Үзара аңлашу, карашларындагы ярату, ихтирам, мин аш ялангач сукбай хәлендә калган мәченең күңеленә сары май булып ятты. Минем шушы шук малай белән минысы хуҗаның аягына ашкылып үтәсем, хуҗабикәнең алдына менеп сырпаланасы, бишектәге сабыйның йокысын саклыйсым килде. Никтер менә шуларны сагынам мин. Минем алар янында буласым килә. Бу иде ярату яши. Qu'est-ce qu'elle est, je comprends rien.
Hürmetli tomoshachilar, mine Garif teatrında birinchi topqir Qalbning өр-яңа проекты bo'ldi. Sizni payida qarshi oldilar ham bugungi tomosha atmosferasini ko'mirga yordam etdilar. Minuta slava proyekti finalisti Marat Shaydulin. Shahobiddin Marjani ismidagi 2-chi Totar gimnaziyasining 3-chi sinf o'quvchisi Tansulu Hasanova. Tansulu. Mana u bizning balakashimiz. Albatta endi sizning qarshingizda Karif teatri artistlari. Bular Qataulin, Alsu Shakirova, Ildar Qataulin, Gulnoz G'alimullina, Ilnar Nizamiyev, Albina Nu'manova, Dinar Nizamiyev. Jirchilar, xalqaro ham butun dunyo Rossiya konkurslari laureati Tataristonning otqazangan artisti Oygul Xayri. Oygul bizning qalbda shulay bek ko'p topqirlar qatnashdi. Qaytib ketgandir balki. Bizning yigitlarimiz shulay yo'q mana sheshaklar ketiruvchi Qozon teatr uchilishi studentlari Denis Mikhailov ham Almir Ahadulin. Teatr Alsu Fayzullinni aytmadingiz diye. Alsu, albatta Alsu. Bek rahmat bizning artistlarga shundan da repetitsiya bizning shaybu premyerasi chiqadi. Sizni kutamiz 28-29 martda. Rinat abining аңа rahmat ulda bu zalda repetitsiyalardan chiqarib birozgina olg'a orasida ular shulay kuch topib, energiya topib bugungi kishiga hazırlandilar. Rahmat sizga artistlar. Qozon davlat madaniyat ham san'at institutida Venera G'aniyeva kursida o'quvchi student, ko'p sonli belgilar laureati Laysan Mingnulina. Albatta Juna turkumi. Juna Qobat Talib bilan. Talibning kechasida aktiv qatnashuvchi turkum. Shulay endi hozir biz tip sostavga ko'chamiz. Ssenariy avtori, Talib aktivisti, shoira, jurnalist Luiza Yonsuar. Rejissyor Amina Mendiyarova. Ssenograf Liya Xalikova. Tanish bo'lsangiz Sergey Skomarokovning o'quvchisi, birinchi topqir Qalbda. Nazirlovchi Qalb turkumi. Ularda aytmay biz albatta endi siz ularni bilasiz. Bunda ko'pisi Qalbning aktiv tomoshachisi o'tira. U Yulduz Mingnulina, Raniya G'ismanova, albatta Gulchashak Shayxiddinova ham Elji G'izatova. Hurmatli tomoshachilar, Mandarinlar kitobining avtorini sahnaga chaqirgan vaqt yetgandir. Kim so'ng balki hali ko'plar qo'yibirlar bilmaylardir. Artistlar bunda ko'rganlari yo'qdir. Albatta u kelib repetitsiyalarga eshikdangina qaradi, hatto uni kiritirganda jur'at etmadik. Bek to'lqinlana Landish Abudarova. Landish Qozon federal o vaqtda davlat universitetida o'qigan. Onasi endi Ufada Qiziltom gazetasida ko'p yillar jurnalist bo'lib ishlagan. Onadan Qozonga kelgan. Baxtin topgan. Ikki qizim unda.
геройлар Ландышның тұрмышынан ғына алынмаған, біздің әрбіріміздің өз барьері. Ландыш шулай менің якын кішім. Міне аның якынлары. Біз кеше ақырында міне қазір лотереялар кімдер алды? Әлбәтте енді автограф сессия белән Ландышның өзі қолы белән ясалған бүләкләрен ала аласыз монда лотереяда. Ягъни авторның бүләкләре аңарда сюрпризлар булачак. Ягъни кичәнең 3-нче өлеше. Сөембикә журналынан, әлбәттә Ландыш Сөембикә журналисты бүгенге көндә аны әйтмәдек. Аилә. Сез бәлки мутарак чыгырсыз. Зөлфия, Әнилә, менә кызлары, Илдар. Актаныштан әниләре килде. Уфадан апасы килде бүгенге көндә. Дулкынлануымнан үземнең чәчәкләремне Калеб исеменнән, Кореев театры исеменнән биргә онытканмын. Ландыш, бу бездән. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.